Бүгін операция шәфқат туташларының һөнәри бәйрәмнәре. Алар хирургларның уң қолы санала, зур жауаплылык тыйып эшләргә туры килә. Шалыдан әзерләнгән сюжетыбыз шушы һөнәр остасы турында. Эльмира Новоселова операция блогында инде 22 ел эшли. Бу вакыт эчендә неврология бүлегендә дә, офтальмология операция бүлегендә дә эшләргә өлгергән. Хәзер гинекология проблемалары булган пациентларга ярдәм итә. Операция шәфкать туташы өчен бик җаваплы, авыр. 8 операция ясаган көннәр була ди Эльмира. Операционные медсестры начинают свою работу с 7:30. Операция шәфкать туташлары үз эшләрен иртән 8нче яртыдан башлыйлар. Кайчагында төшке ашкада тукталмыйча кичке 4-кә кадәр эшләгән чаклар була. Операция блогы дәвалау оешмасының йөрәге. Биредә табиблар шәфкать туташларының бөтен көчләре пациентның гомерен коткаруга юнәлдерелгән. Шәфкать туташлары хирургларның уң кулы, мәрхәмәтлелек фәрештәләр алар. Операциянең нәтиҗәсе команданың оператив эшләвенә, табиб күрсәтмәләренең төгәл үтәлүенә бәйле. Каждый год мы вместе выполняем где-то практически более 1000-1200 операций. Ел сайын без бергә 1000-1200дән артык операция ясыйбыз. Шәфкать туташлары хирургның карашыннан барысын да аңлыйлар. Операция вакытында табибкә нинди корал белән эш итәргә кирәклеген алдан ук белеп торалар. Алар белән эшләү дә җайлы. Операция шәфкать туташлары бик түземле, сабыр кешеләр. Кайчагында хирургик операциялар бик катлаулы була бит. Было серьезное ранение болгаркой, да, женщина приехала прямо с этим кругом. Бер ханым болгар пычкысына эләгеп җитди яраланган иде. Аңа операцияны барлык табиблар бергә җыелып ясады. Авыз куышлыгы, аңкауны саклап калу өчен барысын эшләделәр. Гомерен саклап калдылар. 5нче шәһәр хастаханәсе офтальмология бүлегенә күзләрдә төрле травмалар булган пациентлар эләгә. Биредә күз авыруларына төрле хирургик операциялар ясала. В нашем отделении на данный момент всего 2 операционные медсестры. Безнең бүлектә хәзерге вакытта бары тик 2 операция шәфкать туташы гына эшли. Медицинаның башка өлкәләрендә кебек үк, без дә урта медицина кадрларына кытлык кичерәбез. Булганнарның кадрын белергә тырышабыз. Операция шәфкать туташлары әле психологларда. Операция алдыннан күп кенә авырулар ярдәмгә, җылы сүзгә мохтаҗ. Шәфкать туташлары аларга булыша. Хочу поздравить всех операционных медсестер. Барлык операция шәфкать туташларын бәйрәм белән котлыйсым килә. Бәхет, уңышлар, сәламәтлек телим. Бу эштә очраклы кешеләр эшли алмый. Кешеләрне яратучы, аларның саулыгы өчен җан аткан осталар гына эшли алырлык һөнәр ул. Айзилә Батырханова, Татарстан яңалыклары, Чаллы шәһәре.